Пакистанның Караши шәһәрендә коткаручылар бүген дә су кергәндә батып үлгәннәрнең мәетләрен эзләде. Диңгездә коенганда 31 кеше батып үлгән. 4нче көн Пакистанда Ураза гаете бәйрәм ителә. Рәсмиләрнең бу көннәрдә су керү куркыныч дигән кисәтүләренә карамастан, кайберәүләр барыбер диңгездә коена. Пакистан рәсмиләре пляжларга керүне тыйды. Бу көннәрдә Пакистанның шәһәрләрендә кәсепләр һәм кибетләр ябык. Рамазан аеның тәмамлануын бәйрәм итәр өчен халык гаиләләре һәм туганнарына кунакка китте. Урамнар буш. Әфганстанда кеше хукуклары торышын күзәтүче Европа вәкилчелеге президент сайлауыннан соң туган каршылыкларның илнең икътисады һәм иминлегенә зыян салачак дип кисәтте. Баш фатиры Лондонда урнашкан хукук яклау оешмасы Әфганстанның бәйсез сайлау комиссиясын якын арада бәхәсләрне шишергә чакырды. Комиссия сайлаудан соң ике намзәт арасында чыккан бәхәсне шишәр өчен тавышларны кабат сайлау белән мәшгуль. Сербия башкаласы Белградта Русия һәм Сербия рәсмиләре Беренче дөнья сугышы башлануының 100 еллыгына багышланган чараларда катнашты. Русия илчелеге вәкилләре 800 Русия офицеры, галимнәр һәм руханилар җирләнгән каберлеккә чәчәкләр салды. 28 июль көнне Австрия-Маҗарстан империясе гаскәрләренең Сербиягә бәреп керүдән сугыш башлануның 100 еллыгы Европаның күп илендә искә алынды. 1914 елның 1 августы Германия Русиягә сугыш игълан иткән көн. Таҗикстан һәм Кытай тышкы эшләр министрлары дүшәмбедә очрашып, хезмәттәшлек һәм уртак иминлек чаралары турында сөйләште. Аслов һәм Уаң шулай ук Кытай президенты Си Цзиньпиннең сентябрь аенда Таҗикстанга сәфәрен әзерләү сөйләшүләрендә уздырды. 2 көнлек дүшәмбедә Кытай, Казакстан, Кыргызстан, Русия, Таҗикстан һәм Үзбәкстан югары рәсмиләре катнашында Шанхай хезмәттәшлек оешмасы утырышы узган иде. Русиядә 3000-нән артык укучысы булган интернеттагы блогларны мәгълүмат чарасы буларак теркәү кануны гамәлгә керде. Моннан соң андый блоглар хуҗалары үзләренең чын исемнәрен белдереп дәүләт оешмасында теркәлергә тиеш булачак. Мәгълүмат иреген шикләү дип саналган әлеге гамәлгә карата блогерлар һәм хокук яклаучылар тәнкыйть вә ачу белдерә. Спортчы Денис Репин үзе ясаган велосипедта Киров шәһәреннән Гибралтарга юл алды. Конек-Горбунок дип аталган велосипедында ул 6000 чакрым юлны 50 көндә үтәргә, юлда Европаның велосипед башкаласы саналган Амстердамда тукталыш ясарга ниятли.